22 декабрь Жұмға кешінде Соба Дулқыннары телевидениесінің атна информацион программасын башлайбыз. Хайырлы кеш, исәнмісіз. Узып барушы атна алып келген яңалыклар хакында безнең иҗат төркеме әзерләгән материаллардан белерсез. Алар хакында кыскача. Кешенең иң мөһим документы паспорт. Кеше районыбызның 14 яшы тулган берничә егет кызы шәхси документлы булды. Төбәк авылы халкы, җитәкчеләр районыбызның иң өлкән кешесен соңгы юлга озатты. Бүген 22 декабрьдә иләребезне, тирә-юньне караңгы вакытта яктыртучы, безне электр белән тәэмин итүче энергетиклар һөнәри бәйрәмен билгеләп үтә. Ел хатын-кызы, ел ираты, хатын-кыз карашы бәйгесе башланды. Хәзергә районыбыздан 2 кандидат тәкъдим ителде. Кичә 21 декабрь көнне Соба урта мәктәбе базасында паспорт тапшыру тантанасы булып узды. 14 яшы тулган егет кызлар тормышларындагы иң мөһим документны район башлыгы Рәис Миннеханов кулыннан кабул итеп алды. Кеше тормышында мөһим вакыйгалар шактый булса да паспорт алу айрыша истә кала торгандыр. Чөнки нәкъ шушы мизгелдән син үзеңне туган илеңнең гражданины итеп хис итә башлыйсың. 21 декабрь көнне Соба урта мәктәбендә 14 яшы тулган 35 балага паспорт тапшыру тантанасы булып үтте. Әлеге чара алдыңгылар хәрәкәтенең без Рәсәй гражданнары проекты кысаларында үткәрелде. Бүгенге чарада менә бу без Рәсәй гражданнары дип атала 35 укучыга безнең шушы проект кысаларында паспорт тапшыру күзәтелә бүген. Аларга инде паспорт тышлыклары бирелә, һәм инде шушы беренчеләр алдыңгылар хәрәкәтенең значоклары тапшырыла бу укучыларга, һәм һәр даим безнең үткәрелеп тора рәсми инде кабул итү, ягъни посвящение менә бу алдыңгылар хәрәкәтенә. Бүген көндә инде бездә район күләмендә 1000-гә якын укучы регистрация үткән шушы алдыңгылар хәрәкәтенә. Беренче сыйныфтан алып 4нче сыйныфка кадәр ул аталайны безнең Орлята Россия дип, һәм аннан югары сыйныфта укучылар инде алдыңгылар хәрәкәтенә кабул ителәләр. 6 яшьтә монда керергә мөмкин, әтиянең рөхсәте белән әлбәттә, 14 яшькә кадәр һәм инде 14 яше тулган укучы инде үзе монда госуслуги аркылы регистрация үтә ала. Монда булган укучы инде һәрвакыт төрле проектларда, төрле форумнарда актив катнаша. Ул төрле өлкәдә инде үзен сыный, менә бу волонтерлык булсынмы, төрле инде чараларда булсынмы, төрле Рәсәй күләмендәге, республика күләмендәге чараларда ул актив катнаша. Һәм инде һәрвакыт алдыңгылар сафында, һәрвакыт ул хәрәкәттә була. Йөзләреннән сабыйлык шалымнары да китмәгән әлеге балалар Россия Федерациясының тулы хокуклы гражданнары булдылар. Паспорт шәхесне раслаучы юридик көчкә ия документ булып тора. Паспорт белән бергә кешенең хокуклары һәм бурычлары да арта. Документ тапшыру тантанасында Соба районы башлыгы Рәис Миннеханов, Россия Ичке эшләр министрлыгының миграция мәсьәләләре буенча Соба районы бүлеге җитәкчесе Надежда Ипкиева, Соба районы мәгариф бүлеге җитәкчесе Илфат Шакиров һәм башкалар катнашты. Алар паспортның мөһим һәм кадерле икәнлеген, аны югалтырга, пычратырга ярамаганлыгын аңлаттылар. Аларга илебезнең лаеклы гражданнары булып үсүләрен теләделәр. Әтиәннәргә бик зур рәхмәт, сезне дөньяга китереп, шундый тәрбия биргәннәр, белем бирү. Инде шулай ук дәвам ителә ул безнең балалар бакчасында, мәктәпләребездә. Сезгә бүген көндә үзегезне формалаштыру, ул беренчедән үзегезнең тазалыкларны, тәртипне, белемне. Сез бүген көндә дәүләтнең инде расланган документлы гражданин буласыз. Сезнең уже үзегезнең җаваплык. Беренчедән минем теләгем сезгә исәнлек, саулык, үзегезнең тазалыкны аңлатырга һәм инде аны сакларга. Инде кем белемле, инде һөнәрлекле, син инде бай кеше буласың. Шуның өчен шушы документ нигезендә сез бай, матур итеп яшәргә ясың киләчәктәге тормышыгызда. Уңышлар сезгә. Чыгарылыш сынып укучылары бердәм дәүләт имтиханнары тапшырганда да, пропискага, югары уку йортына кергәндә, эшкә урнашканда, гаилә корганда да, гомумән кая мөрәҗәгать итсәң дә паспорт кирәк. Һәм аны күз карасы кебек саклау тиеш. Чөнки начар кешеләр кулына эләксә, аны явыз ниятдә кулланулары ихтимал. Паспорт алу гражданинга хокуклар белән бергә бик зур җаваплылык та өсти. Паспорт бүтән җиргә кирәк ул. Менә, например, имтиханнарга каядыр барганда, пробналарга барганда, огларга барганда ул кирәк бит инде тоже. Паспорт ул иң кирәкле документ, ул аны югалтмаска кирәк. Ни в коем случае мошенникларның кулларына эләксә, ул бик каты начарлык китерә алачак.
Biz bugün Россия Federatsiya pasportun alabız. O bik kerakli dokument. Ansız bir koyada pasport edip bulmay. Anda bütün lishnilar, dannilar var. 2023 yılның гыйнвар ayından başlap rayonыбызда һәр паспорт алучы балага саба гербы да бүләк ителә башлады. Бүген паспорт алу өчен сәхнәгә күтәрелгән һәр укучыга тышлык белән бергә Саба районы гербы, беренчеләр хәрәкәте значогы һәм истәлекле бүләк тә тапшырылды. Бәйрәм күмәк фотога төшү белән тәмамланды. Узган якшәмбедә Бөек Ватан сугышы ветераны Хаҗи Әхмәт ага Әлмиевны соңгы юлга озаттылар. Хушлашу мәрәсимендә районыбыз җитәкчеләре, хәрби комиссариат вәкилләре, мәрхүмнең авылдашлары, якыннары катнашты. Хаҗи Әхмәт ага Әлмиев искиткеч матур гомер юлы кичерде. Һәр кемгә үрнәк булып яшәде ул. Без аның ел сайын туган көнен көтеп алабыз. Аны тәбрикләргә барабыз. Ул районыбызда иң өлкән кеше. Ватан сугышы ветераны иде. Хаҗи Әхмәт ага белән бер сөйләшеп утыруына да бер китап укуга тиң. Ул солдат хезмәтенә 1940 елда алына. Шунда ук шофер һөнәрен үзләштерә. Ватан сугышы башлангач, Сталинград фронтына озаталар аны. Шәһәр өчен барган сугышларда артиллерия расчетларына машинасында снарядлар ташый. Паулюс армиясын камалышка алучылар арасында Хаҗи Әхмәт Әлмиев та була. Тыныч тормышта Хаҗи Әхмәт ага шофер булып эшләй. Миниса апа белән алар 7 бала тәрбияләп үстерәләр. 7 улларының 5-се бүген исән саулар. Тормышта да бик уңайлы, тәртипле, тыныч кеше булып яшәде ул. Гаиләсен, тормышны, табигатьне, кешеләрне, авылдашларын яратты. Күпне күрми, кешеләр белән дустана мөнәсәбәттә яши, байлык артыннан кумый, диделәр аның турында. Ходай Тәгалә әнә шуңа күрә дә Хаҗи Әхмәт агага озак матур гомер бүләк итә. 103 яшын тутырып, каты авырулар күрмичә, үз өендә, үз урын җирендә бакыйлыкка күчә ул. Хатыны вафатыннан соң өендә ялгыз калмый. Төп йортта яшәүче улы вафат булганнан соң, килене аны 25 ел буе тәрбияли. Районыбызның иң мөхтәрәм, иң өлкән кешесе Бөек Ватан сугышының иң соңгы ветераны иде ул. Хаҗи Әхмәт ага Әлмиевны соңгы юлга озатырга Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Нургали улы Миннеханов, башкарма комитет җитәкчесе Марат Рашат улы Ишниязов, барлык бүлек мөдирләре, райондашлар, авылдашлар, ветеранны якыннан белүчеләр килде. Хаҗи Әхмәт абый турында бик җылы, якты, матур сүзләр әйттеләр. Аны хөрмәтләп, кадерләп, дин кушканча, бүтән юлларына туры китереп, җир куенына салдылар. Хуш, бәхил бул, каһарман ветеран Хаҗи Әхмәт ага. Илебез азатлыгы өчен көрәштә фидакарьлек күрсәтеп, тыныч тормышта һәр кемгә өлгү булып яши белгәнегез өчен рәхмәт сезгә. Урының оҗмахта булсын. Бүген 22 декабрь елның иң кыска көнендә Россиядә энергетиклар көне билгеләп үтелә. Ул иң якты бәйрәмнәрнең берсе, чөнки илебезнең бүтән барлыгы сәнәгать предприятиеләре, мәктәпләр, хастаханәләр эше гомумән кешеләрнең көндәлек тормышы бу тармак хезмәткәрләренә бәйле. Алдагы сюжетыбыз энергетикларның һөнәри бәйрәмнәре уңайыннан әзерләнде. Раилә Галявина Саба район электр шелтәрендә хезмәт куючылар белән очрашып кайтты. Күккә төбәлгән бу карашларны берни белән дә чагыштырып булмый. Алар үтенү, ялвару белән дә түгел, алар тулы өмет, ышаныч белән хезмәттәшләрен кайгыртып, аңа булышып төбәлгән. Электр баганасы башында эшләүче монтёрны бер генә мизгелгә дә күз уңыннан ычкындырмаска кирәген бригада составындагылар ант кабул иткәндәй беләләр. Саба район электр шелтәренең Саба участогы буенча җаваплы бу командасы бүген Байлар Сабасының Болон урамында эшли. Безгә бүген иртә белән хәбәр иттеләр, что ул йортта безнең напряжение түбән. Без шуңа күрә килеп тикшердек башта. Чыннан да бер фазасында түбән ие напряжение, потому что безнең алдагы көннәрдә бик салкыннар булды. Салкыннар вакытында безнең зажимнар, яңгырлар дип әйтәбез инде, окисляция итәләр, бушыйлар. Шуңа күрә без башта тикшердек. Аннары багана башына менеп, машина АГП белән шул зажимнарны кысып төштек. Кысканнан соң без яңадан барып үлчибез. Шул өйдәге щитоктан безнең үлчәгәч
напряжение әйбәтләнде. Biz кайтабыз да үзебездә доклад ясыйбыз, что без эшләдек, напряжение әйбәт. Заман белән бергә энергетика юнәлешләрендә дә яңалыклар туып тора. Кайчандыр ут исәпләгеч счетчиклар өй эчендә булса, аннары алар өйнең тышкы ягына куелдылар. Хәзер инде менә бөтенләй читтә, урам якта баганага ук урнаштырылалар. Умный, акыллы счетчик исемен алган бу җайламалар кешеләрне ай саен ут күрсәткечләрен әйтеп барудан азат итәләр. Идарәче компания барлык мәгълүматларны махсус сервис аша үзе җыеп алып, аны кулланучының түләү квитанцияләрендә яктырта. Алга таба сорагы чыккан счетчиклар да шушындый акыллы приборларга алыштырылачак. Ә инде яңа йортлар төзүчеләр электр челтәренә тоташканда бары тик шушындыйлар белән генә җиһазландырыла. Энергетикларның хезмәте җиңелләрдән түгел. Аларга электр тапшыру линияләрендәге җитешсезлекләрне һава торышы нинди булуга карамастан, тәүлекнең теләсә кайсы вакытында җайларга туры килә. Моннан тыш бу әле куркыныч профессиядә. Ул хезмәткәрләрдән зур игътибар, җаваплылык һәм әлбәттә ныклы белем таләп итә. Чөнки аларның эштәге кичкенә генә хаталары да зур фаҗигаләргә китерергә мөмкин. Багана башында электромонтер Әмир Захидуллин гомерен куркыныч астына куеп эшләгәнен яхшы белә. Ышаныч һәм курку һәр вакыт янәшә ди ул. Курку булмаса, син үзеңне сакламый башлыйсың. Курку булырга тиеш, шулай да сакланып эшләргә кирәк. Саксызлык кагыйдәләрен үтәсәң, әйбәт була инде. Барсы да безнең бит инде саклау инструментлары, приспособлениялар бар, шуларны киябез, каска, привязь. Аларны эләктереп, вышканың кирәкле дөрес урынына шулай итеп эшлибез. Район электр челтәре Соба, Шәмәрдән, Мишән, Баландыш, Теләче участокларында хезмәт күрсәтә. Алар кул астында 1700 километрдан артык югары һәм түбән көчәнешле линияләр, 700-дән артык комплект трансформатор подстанцияләре бар. Һәр бригада урыннарга менә шулай 2 техника белән чыга. Радик Каюмов бөтен кирәкле коралларны йөртә, ә икенче машина багана башына алып менүче махсус вышка. Аның белән Азат Хисамов идарә итә. Монда һәр нәрсәнең алыштыргысыз үз функциясе, үз кирәге, һәм алар барысы да куркынычсызлык, иминлек максатыннан. Без менә гына линия куябыз. Үзебезне саклар өчен ялгыш кына кушылып китә икән, ул безнең җиргә бирә. Без кешене сукмый. Шуннан коткарып кала. Һәр вакыт без аны куябыз, куйганнан соң плакат куябыз. Һәр вакыт зазинлено дип. Потому что без линияда эшлибез икән, безнең трансформаторны подстанцияда КТПда ялгыш кына берәрсе килеп кушмасын өчен. Шуңа күрә плакатлар безнең куела. Ул безнең замокка һәр вакыт бикләнә. Электромонтерлар кулындагы бу перчаткалар төп саклану чарасы. Алар гади түгел. Электр тогы үткәрми торган итеп ясалган, зур сынаулар аша үткән. Һәм һәр монтёрныкы үзенеке. Кулланылышта вакытта да 6 ай саен даими лаборатор күзәтүләр узалар. Иң мөһиме ул һава кертмәскә тиеш. Һәрбер килгән вакытта без перчатканы тикшерәбез. Шулай итәбез дә, менә перчатка күперенә. Бу безнең перчатка әйбәт хәлдә дип. Район электр челтәре үз эшенә җаваплы караган, ә алар барысы 83 хезмәткәр хисабына яши һәм үсә. Мөгаен бу энергетика осталарын читкә таратмаудан, коллективны саклап калудан, бер йодрыкка туплап хезмәт итә, яши белүдән киләдер. Начальниклары Рөстәм Якупов ел тәмамланганда коллектив тарафыннан башкарылган эшләрне саный. Алар күп һәм киң кулачлы. Техобслуживание һәм капитальный ремонт ларны башкарып чыктык. Капитальный ремонт буенча 65 километр линияга ремонт эшләнде. 4 КТП, 6 трансформатор алышынды. Менә әле тагы декабрь бу атнада тагы 2 трансформатор кайтырга тора. Капремонт буенча алыштырабыз. Яңа елга хәтлек без инде качество электроэнергия белән связанный. Строительствога килгәндә инде яңа объектлар 267 договор буенча быел эшләнде, зур эшләр. Менә инде физик затларда, юридик затларда керә.
ең тігі зур объектларды бетіп кетсек енді міне Собада Тукай урамының бір үліші, Татарстан урамы кабельге әйлендірілді, жер астына түштенде линиялар. Тынышлық урамында линия көшірілді, яңа үйлерге орын салу сәбәплі, әзірлеу сәбәплі енді жерні бушаттық. Завод нұртада мәктәптә зор реконструкция бар бетінде. Аңар екінші питание, резервный питание деп, Көкмара районынан линия сузып маташалар болын күнде. Ішлері тамалануға бара. Шу декабр айы біле бітерге тыршалар енді. Урта Собада халықны сұлу етер үшін капташ салынды. Аңар зорғына линия түсіліп, столбовой трансформаторный подстанция қойылды, ут берілді. Бүгін күнде іш бітіп келе Шәмәрден очистной салып яталар. Анда тоже основной резервный питание белән 2 линия эшләнеп бітті. Менә кушылу эшләре, документ эшләре бар инде соң хәзер. Һөнәри бәйрәмнәрендә бу коллектив кулланучыларны өзлексез электр энергиясы белән тәэмин итеп, менә шулай яхшы күрсәткечләр белән каршылыйлар. Әлеге һөнәрнең һәр вәкилләре дә энергетиклар көне уңаеннан котлаулар кабул итеп алсын. 22 декабрь безнең профессиональ бәйрәм үткән итүне энергетиклар шул хөрмәттән һәрбер кешене энергетик өлкәсендә хезмәт куючыны, үземнең коллективны, хөрмәтле ветераннарыбызны, монда эшләп чыккан барсында шушы бәйрәм белән котлыйбыз. Исәнлек, саулык, иминлек, тынычлык телибез. Шулай ук якынлашып килүче яңа ел белән. Ел хатын-кызы, ел ираты хатын-кыз карашы бәйгесенә тагын бер райондашыбыз тәкъдим ителде. Районыбызның данлыклы спортчысы, хоккей буенча тренер, рассам, балта остасы һәм имам хатип Илнур Галимҗанов «Ират игелекле йөрәк» номинациясында катнаша. Ир-егеткә 70 төрле һөнәр дә аз дисәләр дә, тормышта берничә сәләткә ия көчле затны сирәк очратасың. Бойлар сабасыннан Илнур Галимҗанов кечкенәдән тормыш биргән һәр мөмкинлекне үзенеке итә. 1978 елны мин Саба мәктәбенә укырга кердем. Саба мәктәбендә укыганда әни кружокларга язылу вакытлары килеп җиткәч, мине Баян кружогына, музыкальный школага бирде. Безне килеп сайладылар инде, сайлап алдылар. Мин музыкальный школаны бетердем, Баян буенча. 1986 елны мин Казанга укырга киттем, художественный училищега. Рәсем ясарга яратайым инде, музыкальный образованием да бар и рәсем ясарга яратайым. Шул ук вакытта спорт тагын бик яратайым инде. Спорт буенча без бәләкәй вакытта күп хоккей уйныйк, ул вакытта урамнарда уйнап үстек инде без. Армия сафларында хезмәт иткәннән соң балалар иҗат үзәгенә рәсем сәнгатеннән белем бирергә эшкә кайта. Эштән бушаган арада калган вакытын спортка, районда хоккей уенын оештыруга багышлый. Үзебезнең яшьтәшләр белән, менә минем яшьтәшләр бар, яшь вакытта хоккей уйнап, шушы урам бузларында хоккей уйнамайлар. Без яңадан бер кат Сабада 93-94 елларны хоккейны оештырып җибәрдек. Мәктәпнең артында безнең каток зале итеп, менә шунда хоккей уйный башладык инде. Кыш көннәре. Җәй көннәре футбол уйныйк, кыш көннәре хоккей. Шул вакытларда инде безнең яшьләрне дәген тартасы килә башлады хоккейга. Biz аларны безгә килде малайлар. Шамил Зиннурыч мәрхүм безгә 10 коньки алып бирде. Ул где-то 96 еллар булгандыр инде. Крафт дигән конькилар бик яхшы. Без 10 малай, яшь малайларны шушы катокта өйрәтә башладык үзебезнең. Берни дюс штаюк әле. 99 елны 2000 елларны безнең Сабада дюсыш ачылды, детская спортивная школа.
ул вакытта безнең минем дустым Рифат Риволич Хисамов, ул тоже безнең шушы елларны боксны оештырып җибәргән. Урам малайларын җыеп, нитеп бирмәсеннәр дип, ул боксны оештырды. Һәм безнең менә шушы дюса ачылгач, аны директор итеп куйдылар. Ул бокс түгәрәген алып барды, мин хоккей түгәрәген алып киттем. Безнең ул вакытта кыш көне генә уйныйк. Без сарае юк әле. 2005 елны без сарае төзелде. Дәгән лисхозда без шушы без сараена йөри башладык инде. Шул вакытларны мин укыдым, высшее образование алдым диде. Спорт буенча Санкт-Петербургский институтны бетердем имени Лезговта. Тормыш иптәше Гөлчәчәк белән 6 ел очрашып йөргәч, күпләргә үрнәк итеп куярлык күркәм гаилә корып җибәрәләр. Галимҗановларның 3 бала, 1 ул һәм 2 кызлары бар. Бүгенге көндә мин тормышымнан бик канәгать кеше. Без Илнур белән 6 ел йөргәннән соң 1998 елда тормыш кырдык. Безнең әлеге көнгә 3 балабыз бар, 3 җимешебез бар. Улы малаебыз 23 яшьлек Руслан. Ул хәзерге вакытта Молот Прикамье командасында уйный. Аңынча әле ул Казан командасында я. Бәләкәйдән ук хоккейга тартылды инде ул, чөнки аның әтисе дә хоккей тренеры иде. Шуңа күрә инде йөри башлаганнан бирле ул клюшка белән өйдә шайба белән уйный. Уртанчы кызыбыз безнең Гүзәл. Ул хәзерге вакытта 11 класста Сабаның урта мәктәбендә белем ала. Һәм бәләкәй кызыбыз безнең Мәликә исемле, аңа 8 яшь. Ул безнең быел гына мәктәпкә 1 класска керде. Тормышыбыз Аллага шөкер безнең, бик канәгать тормыштан. Ирем бик уңган, бик булган кеше булып чыкты минем. Ул бик сәнгатькә тартылган кеше. Аның ясаган рәсемнәре, аның эшләгән эшләре бик күңелгә ятып тора инде. Илнур Галимҗанов өчен гаилә һәр вакыт беренче урында. Ата-ана хакын олылап, аларга да хөрмәт күрсәтеп яши ул. Гөлчәчәк ханым үзе белеме буенча физика фән укытучысы. Хәзер алар бергә спорт өлкәсендә эшли. Без Илнур белән 2014 елдан спорт мәктәбендә бергә хезмәт куябыз. Бергә эшләгәч инде күп яңалыкларны иң беренче мин белеп торам инде. Ярышларга җибәрәм бит инде мин. Шуңа күрә аларның уңышларына сөенеп торучы мин инде монда иң беренче, чөнки ул иң беренче өйгә кайта бит инде, иң беренче җимешләрен мин белеп торам. Спорт инде ул бик җайлы профиль дип әйтмәсем, чөнки спорт бик каты сила воли сорый торган төр. Монда инде бүген авыртып калдым, йоклап калдым дигән сүзләр булырга тиеш түгел. Әгәр дә син максатыңа ирешергә телисең икән, синең бик каты теләгең булырга тиеш. Син бик каты җаваплы булырга тиеш, чөнки менә минем ирем хоккей буенча тренер. Хоккей инде ул командный вид спорты. Командный вид спорты булгач, син монда үзең өчен генә отвечать итмисең. Син монда отвечать итәсең команда өчен. Монда бер-берсенә янып торырга кирәк. Янып торып бер-берсен аңнап, бер-берсенә ярдәм итеп торган кешеләр генә максатларына ирешә ала дип шутлыйм. Чөнки команда булгач төрле хәлләр була, коллективта әйбәт атмосфера булырга тиеш, балалар бер-берсен хөрмәт итәргә белергә тиеш. Менә бит инде безнең Илнур хәзер диндә булгач, ул аларга дөрес тәрбиядә бирергә омтылып тора, чөнки анда бит инде малайлар булгач, малайлар командасы булгач, төрле спорный моментлар килеп чыга. Спорный моментлар булган очракта Илнур инде аларны дөрес юнәлеш биреп, шулай итеп аларга ярдәм итәргә тырыша. Шулай ук менә Илнурның 2005 елда йөргәне Биккин Камил дигән малай. Без аның өчен дә бик шат, ул хәзер Турциядә тоже дин буенча китеп белем ала. Без аның белән әңгәмәдә торабыз. Минем ирем бик булган, барлык нәрсәләрдә катнашса да, нинди конкурсларда катнашса да, нинди ярышларда катнашса да, алдынгы урыннарда бара. Ул бик булган, бик тырыш кеше, аннан пример ала торган кеше. Әйтеп киттем инде мин, аның лидерлык сыйфатлары бик күп.
Менә мин аны уйлыйм инде, ул бик әйбәт табиб була алыры, чөнки безнең Илнурның әнисе күп еллар авыртты, ул аңа уколлар казып үзе шулай итеп тәрбияләргә тырышты. Бик әйбәт ул әти әнисенә аңа шундый дөрес тәрбия биргәннәр, ул бик ярата әти әнисен. Шул яратуын күргәч бит инде балаларда дөрес юнәлеш ала. Уллары Руслан гаиләнең горурлыгы, әтисе Илнур аңа кичкенәдән ныклы спорт тәрбиясе биреп, чын хоккейчы әзерләй. Бүгенге көндә ул Акбарс мәктәбен тамамлап, югары хоккей лигасында Молот Прикамье командасында уйный. Әти минем булган уңган лидер үз сүзен әйтә. Әти торган кеше ярдәмчән. Мин аны киңәшләрен тыңларга тырышам. Ул рәсем дә ясый, тренер да зур алып бару кешесе. Аллах ярдәме белән мәчет төзей. Мин әтине бик хөрмәт итәм, яратам. Ул кеше мине конькига бастырган, өйрәткән. Гел аңа карап тырышам, үрнәк алам, яны бик каты яратам. Әти ул туган һәм якын кеше, ул тәрбия процессында үзенең мәхәббәтен һәм аңлавын безгә бүләк итә һәм һәр вакыт ярдәм итәргә тора. Төрле авыр ситуациялардан чыгу юлын табырга булыша. Без әтине бик яратабыз. Әти безнең главный, әти безнең өстә эшли, әти мәчеттә эшли, безне ярата, без аны яратабыз. Ул рәсемләр ясый, безләрне ясый. Ул безнең әтиебез бик яхшы. Илнур Галимҗанов иҗат иткән картиналарда туган як табигатының иң матур күренешләре урын алган. Ул аларны пленарга чыгып, табигать белән бергә-бер калып иҗат итәргә ярата. Рәсем сәнгате минем тормышта бер урын алып тора инде ул. Мин үзем рәсем ясарга бәләкәйдән яраткач, бүгенге көнгә кадәр мин рәсемнәрне ясап торам. Рәсемнәремне менә чыгып ясыйм. Нигә инде природага дип әйтик, пленэр дип атала инде ул. Менә бу рәсем минем Лисхоздагы Сиринка күле. Рәсемнәрем бик күп, ясарга яратам. Мой киндергә ясыйм рәсемнәрне. Кайсы вакытта портретлар да ясыйм. Кызымның портреты бар инде, менә дусларның портретларын ясаштыргалыйм. Әтинең портретен, бабайның портретларын бар. Күбрәк ясарга тырышам инде басу кырларны, урманнарны, су буйларын. Безнең собаяклары бик матур. Миңа ошый ул бу үзенчәлекле бер як дип әйтик инде. Табигать күренешләре белән бергә портретларны да зур осталык белән иҗат итә ул. Рассамнар берлеге тарафыннан оештырылган очрашуларда да һәрвакыт хөрмәтле кунак. Иң кадерле картинагыз кайсы дигән сорауга җавабы кызыклы тарих белән бәйле. Минем рәсемнәр буенча мин әле укырга кергәнче 86 елга укырга кирдем мин Казанский художественное училище. Аңарчы мин әбинең рәсемен ясаган идем. Сәйдәт әби минем бар инде, мәрхүм. Ул җүн җигерләп утырганын ясаган идем. Аны Мәскәүгә алып китеп, ВДНХда ул 3нче урынны алды ул рәсем. И хәзер инде ул әти дә әйтә инде. Ул безнең ул рәсем каядыр ниндидер күргәзмә залында утырадыр инде дип әйтә инде әби. Без аны белмибез кайда икән. Ул СССР заманы иде инде. Картиналарның битенә урыннары шул картина галереяларда каядыр тора инде шунда. Үзегезгә иң ошаган картина? Миңа картиналар үземә ошый инде алар һәрберсе дәгән. Мин теге андый картинам юк. Менә монсы иң әйбәте дигән шикелле. Һәрберсендә аның ниндидер үземнең күңелемне калдырган теге частичка диләр бит инде. Үзеңнең калдырасың. Һәрберсе үзенчәлекне, вакытны бирә инде, кайсыдыр көзне, кайсыдыр җәйне, кайсыдыр кышны, кар эргән вакытта, яз вакытлары. Мин төрле вакытны ясыйм, төрле вакытта. Агачтан төрле бизәкләр ясау тагын бер сәләте.
Үй ішіндегі жиһаз, бизәкле диварлар барысы да Илнур абының үз куллары белән барлыкка китергән матурлык. Соңгы елларда ул дин юлында 5 вакыт намаз укый, хәйриячелек белән шөгыльләнә һәм байлар сабасында яңа төзелгән Тынычлык мәчетендә имам-хатип вазифаларын башкара. Мәчетне төзүдә, аның һәр эшен башкаруда, финанс ярдәме күрсәтүдә дә күп көч куя. Ул имам буларак та, дус буларак та, бер яктан да субханалла инде ул. Аллаһ Тәала гомерләрен бирсен дигән, исән сабырга тигез яшәргә язган хәләдифте белән балаларның игеләрен күргән насыйп булсын. Аллаһ Тәала хәерле белән насыйп эйләсен. Шулай да тормышында иң зур урынны спорт укучылары алып тора. Бу өлкәдә үткән 20 ел вакыт эчендә күпме уңышлар, җиңүләр, зур исемнәр яуланган. Районда беренче хоккей уенын оештырып җибәрүче дә ул. Яшүсмерләр, өлкәннәр, кызлар командасын булдыручы да. Җитәкчелек тарафыннан бирелгән зур исемнәр, мактау грамоталары шуның дәлиле. Без инде Илнур белән практически күптән таныш әйтегендә Бәркәйдән бергә уйнап үскән кешеләр дип әйтик. Ул инде бик тырыш җегет инде, электән үк. Менә без инде аның белән спорт ягында да бик бергә әйтегендә бергә башладык дип әйтик. Ул инде хоккейсы бик заятлый, бәләкәй чактан ук заманында әле вакытларда без бәләкәй чакларда мондай современный язарлар юк иде. Катук менә аның әле Собаданың катугы да юк дөресен әйткәндә. Ул шуннан хыяланды, хоккейга кереп китте ул. Үзе бик яхшы хоккеист заманда иде. Хәзер дә әйбәт кенә әйбәт уйный әле хоккейны. Менә аның тырышлыгы белән мәктәптә катук юк иде безнең. Менә ул аның артыннан йөреп Собада катук булды. Ул катукны без башта бергә уйнаганда башта көрик көннәр буе. Аннан соң заливать итәйек. Аннан соң уйныйк. Менә хәзерге шикелле теге готовый катукка килеп уйнамыйк дип әйтик. Хәзерге бит инде үзегез беләсез совсем другой замана. Бу чипшин семьянин беренчедән. Бүгендә 3 баласы бар. Бик төпле мужчина инде бу. Беркайчан да даган теге подвайда дигән кеше түгел. Әйткән икән, железный штыган кеше бу. Собада мондай кешеләр бик бүгендә Илнурның сүзе әйткән икән, значит, бу эшләмичә бернәрсә калган юк бу кешенең. Спорт мәктәбенең иң яхшы тренеры республика бәйгесе җиңүчесе, Татарстан Республикасының физик культура һәм спорт отличнигы дигән күкрәк билгесе иясе, Татарстан Республикасында физик культура һәм спортны үстерүгә керткән хезмәте өчен мактау билгесенә ия була. Педагогик эшләнмәләре, масса күләм мәгълүмат чаралары битләрендә урын алган. 13 лет я нахожусь в Сабах, работаю. С Эльнуром мы коллеги, с Эльнуром Камиловичем. Друг другу помогаем советами. Ну, больше советует, конечно, Илнур Камилович мне, так как он уже старший, постарше. Он как у нас старший тренер уж считается для нас. Совет у него спрашиваем. Он где-то нам помогает, где-то на тренировках подсказывает, где на что надо уделить внимание. Ну, вместе ходим в мечеть мы с ним, намаз укыйбыз, биштапкар. Илнур Камил улы хоккей буенча Россиянең 4 спорт мастерын тәрбиялей. Берсе үз улы Руслан Галимҗанов. Ландыш Фәләхова хатын-кызлар хоккей лигасында Скиф командасында уйный. Марсель Ибрахимов югары хоккей лигасының Звезда командасы составында. Алсу Рахимова хатын-кызлар хоккей лигасында Санкт-Петербургның Динамо Нева командасында уңышлы уен күрсәтә. Марсель Ибрагимов 2021-22 елда армияның үзәк спорт клубы Мәскәү командасы составында Гагарин кубогына ия булды. Өметле хоккейчылар хәзердә бар. Аларны үстерү өчен Илнур абый барлык тәҗрибәсен файдалана. Мен хоккейга 7-нче елны йөрим. Безнең тренерыбыз бар, аның исеме Илнур Камилович. Мине ул балачактан бирле хоккейга кызыгын бирде. Мин монда хоккейда йөрергә, конькида йөрергә, хоккей уйнарга өйрәндем. Без аның белән төрле ярышларда катнаштык. Бик күп нәтиҗәләргә ирештек һәм Татарстанның төрле җирләрендә булып кайттык. Безнең тренер бик шәп, әйбәт задачалар куя, дөрес уенга дөрес
ничего айтем. Мотивация, задачалар куя, бик настойчивый, требовательный, шундай булырга кирәк тә инде. Егетләрне бер учта җыеп тотар өчен үзеңә үрнәк, авторитетлы булырга кирәк. Әз генә уяулыкны югалтсаң, команданы җыеп алып булмый. Тренерның иң беренчел педагогик бурычы балаларның ышанычын саклап, аларга спортта нәтиҗәләргә ирешергә ярдәм итү. Балаларын ышанычлы кулга тапшыргач, ата-аналарның да күңеле тыныч. Минем улым Галим Файзат, менә 8нче ел хоккейга йөри. Илнур Камилович үзенең тренерыбыз. Biz аңа бик ышанып тапшырдык, бик аның өчен сөенәбез. Төрле ярышларга баралар, анда да тыныч күңел белән җибәрәбез. Чөнки ышанычлы кулларда үзебез дә барырга тырышабыз. Илнур Камилович безнең тренер бик итәгатьле, бик көчле, бөтен яктан килгән кеше дип әйтәсем килә. Ул балаларны нык булырга, менә шушы хоккей серләренә төшенергә, шын ират булырга өйрәтә дип уйлыйм. Илнур Камиловичка киләчәктә дә эшендә зурдан-зур уңышлар, алга таба да шайтып матур итеп безнең балаларыбызны бергә эшләсеннәр иде. Бик зур рәхмәт бөтен әти-әниләр исеменнән аңа. Һәр спортчы егет кызның уңышы үзләренең корычтай нык хылкы, максатчанлыгы белән бер рәттән тренерларының хезмәтенә барып тоташа. Илнур Галимҗановның тормышта һәр эше уңыш белән тамамлана. Әлеге бәйгедә дә без аңа җиңүләр телибез. Хәзер спорт яңалыгы. Узган шимбәдә Соба спорт комплексында 2008-2009 һәм 2010 һәм аннан кечерәк яшьтәге яшүсмерләр арасында татар-башкорт милли спорт көрәше буенча ачык турнир булды. Ул үзенең тормышын спортка бәйләгән якташыбыз, Ичке эшләр полковнигы, Татарстан Республикасы көрәш федерациясының элеккеге башкарма директоры Наил Хөснулла улы Хамедуллинның якты истәлегенә багышланды. Бәйгенең тантаналы ачылышында Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов, бүлек җитәкчеләре Наил Хамидуллинның туганнары катнашты. Аны бары тик яхшы сүзләр һәм 1 минутлык тынлык белән искә алдылар. Саба районында көрәшне үстерүгә ул үзенең зур өлешен керткән шәхес. Инде менә безнең традиция керде. Наилави истәлегенә көрәш уздыру. Һәм инде зурлап килегез өчен бик зур рәхмәт. Инде әйтеп киткәнчә, Наилави Qayda qara olmasın, öz vazifasını yaxşı itib ötədi. İndi kurashni olganda da nindi zo'r darajalarga yetgan kishi. Endi men o'ylayman, hurmatli kurashchilar, sizning turmush yo'lingizda da Naila'viy kebek tirish ham buldira turgan yigitlar bo'lursiz deb, ham endi sizga уңышлар. Бәйгегә кунак булып килгән Наил Хамидуллинның энесе Фидаил абый исә район җитәкчелегенә абыйсы истәлегенә уздырган мондый зур спорт чарасы өчен рәхмәтен белдерде. Наил абый безнең икенче семьяда була. Без 4 малай 4 кыз үстек. Абый арабыздан киткәнгә хәзер 13 ел булды. Ул самбо буенча көрәште. Ул МВД системасында эшләгәннән МВД ярышларында ул көрәшне аерып тормады. Көрәштә дә, самбода да, гер күтәрүдә дә гел алдынгы булып барды инде ул. Алдынгы. Ул бөтен тормышын спортка багышлады. Әз генә вакыты булуга, шаңгыда шәйп итә торган, өйгә кайтса, авылга кайтса инде, обязательно тауга каршы айда жүгерәбез дип сабантуйлар әзерләгәндә шундый спорт җанлы кеше инде ул. Ачык турнирда барлыгы 8 команда составында 150-гә якын көрәшче бил алышты. Алар 33 килограммнан алып 70 һәм аннан югары үлчәүләрдә көч сынашты. Бәйгеләр 2 келәмдә алып барылды. Көрәшчеләр яхшы әзерлек белән килгән. Кайсын гына алсаң да җиңәм дип көрәшә. Алымнарны да дөрес итеп башкарырга тырышалар. Чөнки чын татарча көрәш ялганнарны кичерми. Хөкемдарлар да гадел бәйге яклы. Наил абый аларны шуңа өйрәткән. Ислам Орча егете 2008 елга һәм ул 70 килограмм үлчәүдә чыгыш ясый. Мондый бәйгеләргә аны әтисе Алмаз затып йөри. Наил Хамидуллин бәйгесендә елда катнаша. Россия күләмендә дә зур җиңүләре бар. Бүтән ярышларга җыйм, җиңәм. Шуннан соң 22 елда Татарстан һәм Россия чемпионы булдым мин. Бу елны Алла бирсә тагын бер чемпионат була минем Татарстаннан, Алла бирсә Россиядә була.
Көрәш бәйгеләренә ешерибез. Менә Сабага да без ел сайын киләбез менә бу ярышка. Бүтән районнарга да бик ешерибез. Кая ярыш бар, шунда җиретергә тырышабыз. Мин үземнең кичкенә вакытта хыялым көрәш, әмма ләкин үзем көрәш алмадым. Шуңа күрә бу хыялымны минем бүген 2 улым чынга ашырды, тормышка ашырды. Аларның берсе менә 2008 елгы, берсе 2010 елгы. Алар икесе дә бүген монда көрәшәләр. Ислам бу көрәштә 65 килограммнан югары үлчәүдә беренче урын алды. Саба егетләре Раил белән Динияр да көрәшкә җиңү теләге белән килгән. Наил Хөснулла улы Хәмидуллин 1949 елда Алан елга авылында дөньяга килә. Гаиләдә 4 егет һәм 4 кыз үсәләр. 36 ел гомерен ул Татарстанның эчке эшләр системасына багышлый. Полковник дәрәҗәсенә кадәр күтәрелә. Хөкүмәт тарафыннан күпләгән бүләкләргә ия була. Отставкага киткәч 2000 елдан ул көрәш федерациясенең башкарма директоры вазифасына алына һәм бүтән сәләтен көрәшне үстерүгә юнәлтә. Кызганыч, Наил ага 2010 елның 29 ноябрендә 62 яшендә вакытсыз гүр иясе булды. Инде менә 12-нче тапкыр аның хөрмәтенә булган турнирны Республика көрәш федерациясе һәм Саба муниципаль районы яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге оештыра. Сабалылар бу бәйгедә 15 призлы урын яулады. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең атна информацион программасы шуның белән ахырына якынлашты. Реклама чыгарылышыннан соң җырлы бүләк тапшыруы урын алачак. Ямьле кичләр, куанычлы тормышлар телибез сезгә. Һәм якынлашып килүче яңа ел бәйрәме белән сезне бары тик яхшы хәбәрләр көтеп яшик.